Assalamu alaikum. Хаж вакытлары якынлаша. Ислам диненең 5нче баганасы. Шушы багананы, шушы гамәл гыйбадәтне үтәргә мөмкинлек булган кешеләр өчен без әлбәттә шат. Әмма дә ләкин кемнең шушы мөмкинлеге юк, кем бу мөмкинлек белән куллана алмый. Аларга нишләргә соң дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер шатлыклы хәбәр бирә. Кемдә кем гысыл кыйынып, чистарынып, пакланып, матур киемнәрен киеп, мәчеткә юнәлсә, мәчеттә вәгазьләр тыңлап, намаз кылып, зикр-тәсбихләр әйтеп, дуалар кылып, шундый рәвештә тәртипле итеп кире кайтып китсә, бу кешегә Аллаһ Субханаһу Тәала хаҗ гамәленең әҗр савабын языр дип әйтә. Бу мөмкинлекне Аллаһ Субханаһу Тәала безгә һәр атна саен биреп тора. Шушы мөмкинлек белән куллансак, Аллаһ Субханаһу Тәаланың рәхмәте белән без дә хаҗ әҗр савапларына ирешербез. Җомгаларыбыз мөбарәк булсын, дуаларыбыз кабул булсын.